Hayırlı gün, hürmetli kulaklar. Biz sizinle demetimizde kurulumuzga ilk şart. İpitizda iznin oqlig'ida, İpitizda hürlik usida, İpitlar kishida. Hürmet bilen biz beremiz sizge. Bu avulning güzelligiga, donli idekchining biri damgan tuğan yavrimizning ishmagi. Hazır shakshak bilan ipitgan og'iz. Оқушылар, мәгариф ветераннары, әтиәниләр, бәйрәмебез кунаклары. Менә кояшлы сентябрь иртәсе безне тагын бергә җыйды. Бүген мәктәпләрдә һәр бала көтеп алган, кызыклы вакыйгаларга бай булган яңа уку елы башлана. Беренче сыйныфлар өчен белем бәйрәме мәктәп бусагасын тәүге тапкыр атлап кергән көн булса, чыгарылыш сыйныфлар өчен ул соңгы уку елының башлануын хәбәр итүче көн буларак истә калачак. Быелгы уку елында беренче сыйныфта 4 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Шафигуллина Ләйсән Габдулловна. Икенче сыйныфта 9 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Нургалиева Илүсә Рәфиq кызы. Өченче сыйныфта 5 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Гафиуллина Гөлназ Газизулла кызы. 4-нче А сыйныфында 4 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Гарипова Илүзә Икрам кызы. 5-нче А сыйныфында 10 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Григорьева Анна Владимировна. 4-нче Б, 5-нче Б, 6-нчы Б сыйныфында 6 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Усманова Гөлнара Габдулла кызы. 6-нчы А сыйныфында 13 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Нургалиева Алсу Рамис кызы. 7-нче сыйныфта 8 укучы. Сыйныф җитәкчесе Шәмсетдинова Алсу Ринат кызы. 8-нче сыйныфта 16 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Закирова Алсу Наим кызы. 9-нчы сыйныфта 10 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Фазулянова Луиза Икрам кызы. 10-нчы сыйныфта 8 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Самигуллина Альбинур Хафиз кызы. 11-нчы сыйныфта 14 укучы. Сыйныф җитәкчеләре Гилфанова Рәзинә Нургаян кызы. Балалар бакчасында 28 бала тәрбияләнәчәк. Барлыгы 131 балага белем һәм тәрбия биреләчәк. 2019-2020 уку елында традицион белем бәйрәмен ачык дип белдерәбез.
школа, уроки перемены. Школа, учителю росли, и твоей любовью мы согреты. Школа, берег спасли. Школа, уроки перемены. Школа, учителю росли, и твоей любовью мы согреты. Мы ходим в классы ежедневно, родная парта, что тетрадь, английский, русский, рисование, смогли бы много рассказать. Мы с вами пели и читали, играя мы учили нас. Спасибо, школа дорогая, ведь все науки это класс. Школа, дети распахни, школа. Бүгінгі бәйрәмебез қонақтары Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Бариев Марат Мансурұлы, Дәүләт Думасы депутаты ярдәмчесе Тарасова Надежда Сергеевна, Балтач муниципаль район башлығы Нутфуллин Рамил Рәшитұлы, Татарстан Республикасының төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе дәүләт автоном учреждениесе җитәкчесе Мәҗит Хаҗип улы Салихов, Казан Дәүләт Аграр университетының вузга кадәрге белем бирү үзәге җитәкчесе Кәссахова Гүзәл Рәфкать кызы, Казан Дәүләт Аграр университетының агрономия факультеты декан урынбасары Трофимов Николай Валерьевич, Казан Дәүләт Аграр университетының үсемлекләрне саклау һәм селекция кафедрасы доценты Нижегородцева Любовь Степановна, район мәктәптән тыш эшләр үзәге директоры Латипов Рәсим Кадим улы, Ачык акционерлык җәмгыяте җитәкчесе Сафиуллин Наил Камил улы, Менәгәр авыл җирлеге башлыгы Ахметханов Әлфрид Захир улы, Кызыл юл күмәк хуҗалыгы рәисе Хайруллин Фердинанд Нургаян улы, җәйге ялларын укучыларыбыз файдалы һәм нәтиҗәле үткәрде. Ремонт эшләре вакытында тыгыз элемтәдә торучы Надежда Сергеевна Тарасова авылны якын итеп, аның бүгенге тормышы өчен янып Казанда яшәүче авылдашыбыз Гилязова Лира Мөхәммәдгали кызының да өлешләре бәяләп бетергесез. Туган мәктәбеңә булыш акциясында катнашкан үзебезнең чыгарылыш укучыларының да мәктәп ремонтын аны бизәүдә соллыгына өлеш керткәннәрен дә әйтеп үтәсе килә. Асхатова Нурфия Файзулхак кызы, Гилязетдинов Фәрид Фарук улы, Хабибуллин Рәбис Фәрид улы, Шафигуллина Римма Мөдәрис кызы, Гомәров Фидаил Билгус улы, Галимҗанов Илнур Габдилбәр улы, Зәкиева Гөлнара Наил кызы, Гафиуллин Наил Гафиулла улы, Бурашев Азат Коттус улы. Бүген без әтиәниләр, мәктәп коллективы, укучылар сезгә олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Бүген без шундый бәхетле елмаю йөзебездә. Быелгы уку елына капиталь төзекләндерү үткән. Мәктәбебез зур бүләк. Бу бүләкне җәй буена барыбыз торды теләп.
Bizden kabul buldu. İşlerin maktap durmuyoruz. Görürsüz özünüzde. Яңасын яңа булса да, безнең мәктәп борынгы районда тотадыр ул иң алдынгы урынны. Мәктәбебез данлы мәктәп. Ул һәркемгә горурлык. Бүгеннән үк гимназия яки лицей булырлык. Алдынгы мәктәп бит ул күп яклардан сыналган, төрле смотр ярышларда беренчелекне алган. Анда кемнәр укытамы? Алар бездә җитәрлек. Белем буенча күпләрне ис акыллы китәрлек. Безнең һәрбер укытучы абыйлар һәм апалар конкурсларда катнашып, күп грантлар оталар. Без дә укытучылардан теләмибез калырга. Тырышабыз ярышларда күп бүләкләр алырга. Ике катлы таш мәктәптә кемнәр белем алмаган, кемнәр генә укытмаган, кемнең эзе калмаган. Күпме хезмәт батырлары тәрбия алган монда. Алар бүген заводларда һәм иген кырларында. Рәхмәт яусын безнең хәлне аңлаган һәр кешегә. Марат Мансур улы Бариевка, районыбыз җитәкчелегенә һәм барлык төзүчеләргә. Мәктәбемнең бинасы инде хәзер өр-яңа. Авылыбызга ям өстәп якты утлары яна. Бу бүлеккә тырышып укып җавап бирербез. Бөтен матур эшләрдә дә алгы сафта йөрербез. Әфәсер мәктәп директоры Сüleymanов Айрат Габделмарат улын бирегә чакырабыз. Hayırlı gün, kadirli babalar, muhterem konaklар, kadirli hizmetdaşlarım, etiyaniler, hürmetli veteranlarımız. Bugün mene ilimizin barlık mekteplerinde kusundi bir matur şara olacak. Bizdeki bu şara bu ikilete de kungilli, ikilete de kuanışlı. Biz bugün bilim beyremi bilen bir etten, yanga, remontlanan, bir matur mektepte ayağa atlak biremiz. Uzdırıp, tağın da maturrak neticeler ko'rsatib, biz bit indi respublika o'rinida ko'rinirga tiyishdir deb sanayım. Shunga ko'ra, 1-sentyabr bayrami bilan hammangizni qutlayman. O'ngishlar, davayki bolalar tirishib matur etib o'qirga. Rahmat. Biz Baltaş Municipal Rayon Başlığı Fullin Romil Rəşid uluna verilir. Rəhim ediniz. Hayırlı gün, kadirli balalar, hürmetli veteranlarımız, hürmetli muallimlerimiz, kadirli kulaklarımız, Marat Masur'umuz, Macis Salif'imiz. Bugün sınavda bir kurkan beyler. İlimiz boyunca münerlegen milyonların balalar, etiyeniyle okutuşlar şartlanıp yaşuşunday beylemde giderler. Hem de rayonumuzda da şimdi saat 9'dan başlandı başladı mekteplerde, başladı mektebi saatında boyunca bulganlaşıp haber жиналып президенттен müracaat buldu. Hem de prezidentimiz bizden ana поддержать деп etmek gerek. 16 milyon al 46 milyona eğlendi. Hem de siz görüp durasınız. Hem şine kurgeçte görürsünüz. Büyük mehabbet bina sıfatları muhtemelen bina varlıkta değil. Sonra göre bu mektepte var deyip tırışıp okurda hem terbiyalığa bütün şartlarda var. Sözde yok eden fayda bitesem farklı mebellerimiz var. Ansın sosu birer ay yarım içinde fayda biter. Ansın bu insana iş var. Şolay bulgaç ne seytensin diye. Sizin barınızda şu Türkiye'nin beyramında Rayon Sovyeti isimler, Rayon Başkan Makameti isimler, şahsen üzümden isimler iflasdan kutlayayım. Hemmegizge tenlerinize selametlik, canlarınıza tanıştık. Hemen bağlar sizge ormit almayıp tırışıp okurga. Şimdi şu Nünegar oğlundan çıkanınızı unutmayın. Şu oğlunuzda gururlanıp, kilesekte onun kanın kilesekte Baltaş, hem Nünegar isimlerin yangıratırga nasip olsun. Varımızla beyramla.
Мәктәпнең капиталь нәтиҗәле хезмәтләре өчен Балтач муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Сафиуллин Наил Камил улы. Біздің Наил Камилович инде ул бик булган җегетебез, бик булган түшебез, тәҗрибәле түшебез. Һәм аны сорап алалар, менә шушындай җаваплы эшләргә. Наил Камилович оешмасы ремонтласын иде. Аның Рашид барыгызда беләсез инде, хөрмәтле укытучылар, әтиләр, ул мондан кайчан төшендә шунда иде, шушыннан кайтмады. Сүздә юк инде бу эштә безнең укытучылар, әтиләр дә бик тырыштылар, бик булыштылар. Дөнья мәктәбе матур ремонтласын өчен. Allah rahmet hizmetine tırıştınız. Kalbik matur oldu. Rahmet. Endi qo'shandir ayrim xo'jalik bo'lib turib birga qo'shildi. Nega ham shu tay avullari bugungi kunda Qizil yo'l xo'jaligi bek matur o'sib keladi. So'zlar yengilgina tugul. Ну, natijalar yildan yil ko'tarinki. Bunda Firmat Nurg'ayevning ulushi bek zo'r. Qaydagina buluşurga kerak, nechik kina mürajaat etmiz anga. O'z ishlarini, tub ishlaridan tish. Klubga buluşurga, maktabga buluşurga, sport ülkəsindəmi. O'zda sportsmen bular endi o sportni yaqin etadi. Bugungi kunda shu tay Ninagar komandasi xokkey bo'yicha bek kuchli. Bugungi kunda Ninagarda shu tayda rayonning respublikaning eng kuchli kurashchilari. Аны поддерживает finans жағынан Firmat Nurg'ayevich. Rahmat xizmatingizga o'ng'ishli ishlar bo'lsin. Alloh bersa endi oktyabr, noyabr oylarida kompleksning birinchi yurishini oshirdik bo'lsin. Rahmat sizga. Söz berildi. Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi deputati Bariyev Marat Mansur o'lana. Hurmatli Ninagarlilar, Shutaylilar, bugun sizni bütünügizni bolalarni, o'quvchilarni, aka-inilarni, albatta o'qituvchilarni, veteranlarni, munda kelgan qo'noqlarni barimizni o'sha bilim bayrami bilan tabriklayman. Shunday matur kunni bizning bugungi bayramimizda ham menimcha bilim bayrami u bizning ilda eng nish qo'ya. Chunki biz anglaymiz bolalarning nindi bilim oluvidan, onun sifatinden, kerenliginden bizning kelajagimiz bek ko'pdan turadi. Hali bilasiz, mana yangi o'zgan ota-onalarga Qozonda hatta şol bilim olgan yoshlar butun dunyodan yig'ilib World Skills standartlari bo'yicha dunyo chempionati o'zdi. 60 professiyadan turli dunyo tubaklaridan yoshlar kelib, belki sizde barıp qaragansızdır, o'quvchilar da bek matur bo'ldik. Ham bizning Tatariston yoshlari anda bütün Rossiyadan yig'ildi, ministrlar, maarif ministrlari, xizmat ministrlari ham boshqalar, hukumat yetakchilari Rossiyaning. Bizning yoshlar mana nechik ishlarga kerak, nindi yangi texnologiyalar bor, nindi yangi jihozlar bor, nindi yangi оборудование bor, barsin o'z ko'zlari bilan ko'ra oldilar, ham qarab tura oldilar. Albatta, ol texnologiyalar, ol metodikalar mana shu o'quv yilidan anda ozgina vaqt o'tgach bizning o'quv yurtlarida da respublikada qo'llanayapmiz. Tep maqsad bolalarga, sizga qadrli bolalar aybat bilim berib, keram bilim berib, aybat professiya berib, sizning kelajagingizga mana shunday yo'l ochirga, siz kelajakda oyoqda bek naq bosib turib,
Нәгәр җирендәме, Чутай җирендәме, бүтән җирдәме үзегезнең белемнәрегезне, хезмәтегезне тормышка ашырырга һәм республиканы, илне күтәрергә ярдәм итәргә. Менә шуңа күрә инде әйтеп киткәнчә, Рамил Рашидович, республикада күп кенә программалар, президент программалары тормышка ашырыла һәм шуларның иң зурларының, иң беренчеләрнең берсе менә мәктәпләрне төзү, ремонтлау һәм башкалар шушы мәгариф өлкәсе белән бәйләнгән максатлар. Мин үзем бик шат, менә Нәгәрдә шундый ремонт булганына, Нәгәр мәктәбендә. Монда менә Наир Салихович утыра, ул төзгән мәктәп булып чыга бу. Хәзер инде менә шундый күп вакытлар узгач, мәктәпкә шундый ремонт ясалды. Наир Салихович, сездә канәгатьтер, сезнең эшегез алга бара. Но бала саны артка бара. Бу яктан инде мин Нәгәр Чутай халкына мөрәҗәгать итәм, яшь әтиләргә, укытучыларга. Аны Рамил Рашидович белән Президент Нургаевич кына хәл итә алмый. Монда сезнең бик зур өлешегез кирәк. Балалар саны артырга тиеш. Бик матур, табигый бик матур җирдә урнашкан сезнең предприятиеләре Чутайда, Нәгәрдә, минемчә республиканың иң матур җирендә. Монда бар да бар. Хәзер юллар да әйбәтләнде, машиналар да күп менә урамнан әле генә уздык. Монда рәхәтләнеп яшәргә була һәм балалар табып, мәктәпне дә көчәйтергә. Үзегез күреп торасыз, республиканың мөмкинлекләре хәзер бик югары. Ремонтта, башка әйберләрдә, комплекс төзүдә, әмма ләкин кеше булмаса, балалар булмаса, алар буш торачак. Аларның төзүнең файдасы юк. Һәм балалар күп булган сайын, халык артып барган сайын, әлбәттә, монда тормыш шартлары да үсә барачак. Республика исеменнән, республика тарафыннан ярдәм тагын да күбрәк булачак. Мин сезне, балалар, шушы беренче уку көне белән тәбриклим. Сезгә әйбәт тирән белемнәр бирергә, аларга телим. Чыннан да менә балалар әйтеп китте, Нәгәр мәктәбе бик данлы мәктәп. Күптән аны бетереп чыккан яшьләр, кызлар, егетләр бүтән уку йортларына кереп, я бүтән төрле эшләргә күчеп, үзләренең белемнәрен бик әйбәт итеп күрсәтәләр иде һәм хәзер дә күрсәтәләр. Хәзер дә безнең республика хөкүмәтендә министр урынбасарлары бар име? Бу мәктәпне бетергән. Һәм менә ул теге сезнең мәктәпнең сыйфатын күрсәтә торган шундый мисаллар. Киләчәктә дә шулай булсын. Монысы сездән тора, сезнең тырышлыгыгыздан, сезнең укуыгыздан. Сез сәләтле икәнегездә мин шикләнмим дә. Укытучыларыгыз белемле, сәләтле укытучылар икәнде антында да шикләнмим. Сезнең командалар турында, безнең президентларыбыз турында, балалар беләләр микән, юк микән? Безнең президентыбыз автоспорт буенча заслуженный мастер спорта икәнен. Беренче президент Митюш Шәймиев йөзү буенча спорт мастеры. Аларның мисаллары күрсәтә, спорт тормышта нинди генә югары эшләмәсән дә, ул дус, ул ярдәм итә. Шуңа күрә спорттан шөгыльләнегез, спортка күбрәк игътибар итегез. Менә көрәшчеләр бик әйбәт монда дип әйтеп киттеләр, хоккейчылар, аны үзем беләм. Бүтән кызлар да, бүтән спорт төрләре белән дә
шөгыльләнәбез. Һәм шуның өчен 100 меңгә спорт җиһазлары алырга мин сертификат калдырам. 100 мең сумга. Бәйрәм белән бетәмәгезне, рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Марат Мансурович. Дәүләт автоном учреждениесе җитәкчесе Мәҗит Хаҗип улы Салиховка бирелә. Рәхмәт. Хөрмәтле укучылар, укытучылар, килгән кунаклар, әти-әниләр, хезмәткәр барчагызны да беренче уку көне белем бәйрәме белән ата-аналарны, укытучылар һәм тәрбиячеләрне, Татарстан мәгариф системасы хезмәткәрләрен һәм ветераннарын белем көне һәм яңа уку елы башлану уңаеннан ихлас күңелдән тәбрик итәм. Тормышыгызда беренче мәртәбә дәрескә дәшеп, кыңгырау шыңлаган, яңа белемнәргә, иҗади казанышларга юл ачкан сөенечле дә, дулкынландыргыч та көн һәрберебезнең хәтеренә куелып калган. Бүген дә меңләгән яшь Татарстанлы тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керүдән, партиялар янына утырып, беренче Добрый день, уважаемые педагоги, родители, дорогие учащиеся, от лица ректора и всего профессорского преподавательского состава Казанского государственного аграрного университета и от себя лично поздравляю вас с прекрасным праздником, с Днем Знаний. В этот праздничный день особое внимание хотелось бы обратить на наших первоклассников, для которых только начинается большая дорога в мир знаний, и те, кто переступает порог выпускных классов. В начале работы надеюсь на взаимное сотрудничество. Поздравляю вас. И от нас небольшой подарок. Это часы. Акционерлык җәмгыяте стройгра җитәкчесе Сафиуллин Наил Камил улына сүз бирелә. Hürmetli okuşlar, hürmetli әти-әни. Инде менә бу эш без күптән көтеп алган бик җаваплы, бик матур мәктәпне менә шундый хәлгә китерделәр. Минем бигрәк тә әйтәсем килә шундый программаны булдырган өчен президентыбызга, дәүләтебезгә, шушы программа керткән кешеләргә инде, андан соң инде район җитәкчеләренә, бигрәк тә төзүчеләргә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Мин көндәлек шушында мәктәпкә килеп бәйләндем инде менә. Шундый зур мәктәпне ике өлкән яшьтәге, 4 өлкән яшьтәге апа штукатур итеп, шомартып, агартып, буяп чыктылар. Мин алардан килгән саен сөйләдем, сез кичкә инде сезгә без үзебезне бер йокламыйбыз дигән. Менә бүгенге көндә инде алар шундый матур итеп безнең мәктәпне буяп матур хәлгә китерделәр. Моңарчы безнең мәктәп балалары бик тырыш булдылар. Районда да, республика олимпиадаларында катнашып, югары урыннар алдылар. Мәктәбебез инде берничә рәттән менә район күләмендә инде алдыгы урыннарда бара. Минем әйтәсе теләгем нәрсә? Шундый яңа мәктәптә инде ашка ялгы уровеньны төшермичә мәктәпнең данын тагын да Хайруллин Фердинанд Нургаян улына бирелә. Кадерле балалар, hürmetli Marat Mansurovich, Мәҗит Хаҗипович, Рамил Рашитович, укытучылар, ветеран укытучылар, әти-әниләр, рөхсәт итегез, шәхсән үзем исемнән Кызыл Юл кооперативының идарә исеменнән шушы белем көне белән котларга. Инде шушы программа булдырып, шушыны безнең җирлектә кулланып, аны bu programın, bu proyektini titeliş yasagan indi Marat Mansurovichga, Ramil Rashitovga, Мәҗит Хаҗиповга ayrım rahmetimni aytasi kela. Rahmet alırga şen көңелдән. Шулай ук шушы төзелештә эшләгән ген подрядчикка, субподрядчикка, бушка эшләгән укучыларга андыйлар да булды, аларына да бик зур рәхмәт. Инде чакырып каласым килә менә җәйге чорда тырышып Кызыл Юл колхозында хезмәт кылган
o'quvchilarni eng birinchi klassga kirgan birinchi klasslarni qabul etib olgan Laysan Abdullahovni sizni adarakgina pomosh olarga duolarga rahim etiniz. Saat 9'da Şutay'da uçup geldik. Onda bir gene boladı. Mine nögörde 4'tev, 12'si Şutay'dan kelgen. Barda yakşıga, yonga, umtulalar dep etken o'quvchilarimizni bo'lakli kile rahim etiniz. Wafil Insaf, Fazilyanov Zülfet, Gilmutsinov Salavat, Degende koya kunga berilmikan deganim 10 ming akçanı mine bugungi kunda Agrarniy institutdan da qutlab tushdilar. Avuq xo'jaligi bo'yicha ülkesinde maktablarda o'stiruv ishine kira boshladi. Oyran Abdumuratovich, sizga yaxshi o'zingizning kollektivingiz bilan birinchilikni bermish shu o'quvchilar bilan mening tilak birinchilikni aybatgina ishlarga ham bu 10 ming ko'lamidagi agrariy fakultetni klassni shu bo'yicha tutarga rahim etiniz. Barig'izda bayram bilan. Сөз берілер ауылыбыздың ең мұхтарам һәм хөрмәткә лайык булган ветераннар советы рәисе Наил абыйга. Сөйлегәч кайда да ярый торгандыр инде. Иптәшләр, рөхсәт итегез. Монда җыйналган бүген зур байрамга килгән, беренче көн иттереп килгән барлык укучыларны, аларны каршы алган укучыларны, шушы укучыларга зур бәхетләр теләгән, районыбыздан килгән җитәкчеләргә, республикадан килгән җитәкчеләргә, барыгызга да шушы зур байрам белән безнең мәктәп укучыларын, мәктәп коллективын шушылай зур бәһа биреп тәбрикләгәннәрегез өчен зур рәхмәт. Киләчәктә безнең укучылар шушы рәхмәтләрне үзләренә кабул итеп алырлар, үзләренең тырыш хезмәтләрен куярлар. Мен 23 яшымда шушында мәктәп директор булып килдем. Менә шуннан бирле инде укучыларда 16 ел минем укучылар булдылар. Мәктәпне тәмамлап чыктылар. Андан соң колхозда эшләдем. Шушы укучылар колхозчылар булдылар. Колхоздан туктагач, шушы укучылар ветераннар булдылар. Менә шулай иттереп, булар белән бик аралашып, бик матур итеп яшәп ятабыз дип әйтәм. Менә мәктәп булмаса, укучылар да булмый, укытып та булмый. Әйтергә кирәк, Нәнәгәрдә 32 елны агачтан мәктәп бинасы салганнар. Бик зур рәхмәт аларга тип мәктәп бу башка авылларда да бар. Бу Нәнәгәрдә дә эшләнгән. Әгәр дә шушы мәктәп бинасы булмаган булса, 56 елда Нәнәгәрдә 7 еллык мәктәп ачып булмыйдыр иде. Менә элеккеге кешеләргә дә рәхмәт әйтергә кирәк, шушлай балаларны исәпкә алып мәктәпләрне төзегәннәр. 32 елны башта 33 елны төзеп бетергәннәр инде. Менә шушы мәктәптә бер вакыт 56 елны җитмәде укучыларга. 2 сменада укыта башладык. Класслар җитмәгәч, колхоз белән сөйләшеп, ул чагында инде мен партия оешма секретаре да шул колхозда, районда семинарлар үткәрделәр. Иң беренче күрсәттеләр Салавычта. Галимуллин Юсуп абый колхоз председателе булып эшлидер иде. Шушы Салавычка күрше районнардан 5-6 районны җыеп, шушыны курып, менә сул якта утыра. Укучылар кеше белән, колхозчылар кеше белән, экскаваторлар да юл чагында фундаментларын күрәкләр белән казып, Шутайдан пенсиягә чыккан картларны җыйнап, шуның стеналарын кирпичтән сез саласыз дип әйтеп, Шутай картлары пенсионерлар салып бирделәр стенасын. Калган эшләрендә агач эшләшен Нәнәгәрдә эшләде. Менә шулай итеп 2 сменадан котылдык. Бу мәктәптә Пыгарыфына китермәдек инде.
Mana rayonda şunday tipdagi maktablar sala başladılar. Birinchi Qoradug'anda salındı bu. Mana şu proyekt bilan endi kolxozdan akça to'lab şu maktabning proyektini ishlatib olib, şu maktabni saldik. 83-yilni salirga tutindi. 84-yilning aprelida o'quvchilarni klasslarga kiritdik. Bunda da o'quvchilar da, kolxozchilar da bek tirishib ishladilar. Sırış hizmet koydular deb aytam. Bunda men alda sabit o'zlari qatnashdilar. 100 kishida bo'ldi, 120 kishida bo'ldi. Shunday deb maktab bir joy içinde yetishtirildi. Onun da sebebi var edi. Bizim kolxozda 800 sıyırga kompleks tuzildi. Bu kompleksni Qozonning Tatsilstroy uyushmasi tuzildi. Mana şu kompleks bitgach, şu organizatsiyaga maktabni kirituv uchun kirish xizmat qo'ydik endi biz. Tezroq ular şu maktabni tuzib bitirgach, shu to'yda klub soldirmiz shular bilan deb qizg'anishga qarshi maktabni soldirdilar da ularni bizim kolxozdan oldilar onları. Mana bu Qadrli nani do'stlarimiz, bugun biz sizga bilim il nashri uchun sirli oshqosh topshirdik. Ağır vakitlaringizda oshqosh Sizni Qo'batdan Ramil Rashidovna beramiz. Muhtaram cemaat, hurmatli veteranlarimiz, aytganimdek o'quvchilarimiz, endi bag'izda bilgancha ekanini bilamizdir deb bilaman men. Bunda bosib turishni aytganlar o'quvchilar, chunki endi maktab tarbiyachilar bu ülkede her vakit agitatsiya, propaganda olib boruvchi bizga buluşuşlar, hem elde o veteranlar şuna yok.
Biz kileşegimiz, Respublikamızın kileşegi. Hayırlı yollar. Birinci kıngıravına biri hukuku, 11. sınıf okuşları hem bulaşak 1. sınıf okuşlarına biriler. Күрек sıklansınlar sihri kişi. Jiz kıngırav şununa. Yağmurı bugün her tilekte, gümüş kıngıravşını, mekteplerge rahimiz, eyde ür yana okuyalım. Hayırlı sebepte okutuşular, ediyeniler. Rahim ederiz birinci tanışlık derslerine. İyi, onunla 9'la 22 kişi bitirdik. Onunla 15 kişi bitirdik. 11'le 11 bitirdik işte. Помещение было очень большое, там у них же здание не оставили, очень красиво. Наша задача уже как бы реализовать старый детский сад. Ну, ребятки, iki ders değil mi? А старый детский сад где? Старый, и другие, она же была, просто мы уже... Он там уже закрыт? Получается, да? Детей сюда Насколько детей? Тут на 30. Это 28. Ага. Свет, ты книжечку-то оставила? Я дала. Детский сад тоже книжечку. Bizim mektep staloğuyla mektep staloğuyla hikayelerle falan Televizyon parası var ya değil mi? Nerede bağlantılar bir bakalım. Mektep salonunda bir bakalım. Hadi bir getiriyorlar. Надежда Сергеевна, я хотела, я ее да, коллеги, один. Вот для персонала. Ha, bakacağız ayetler mi? Bana oturuş ya. Ne? Sana şekilde baston gibi. İlerleyin. Bundan aslında bir çıkmıştı da bizler. Profesyonel sekreter gibi ya. Ne? Bir aldızı kalmadı, iki aldızı kalmadı, üç aldızı kalmadı. Tekinler oturamız etiler bir genç metiyse. Bütün çoğunluğu, bütün küçükler, rabıcın küçükler. Tekin o yattı diye. Gelin alın, onları bitirir. Kolay geldiler, kolay geldiler. Türkiye kayadır sağ olsun.
Şu avlunaka eni de gide. Biz de böyle çalışmaya olap gittim. Yok ortalıkta da işledi, Kaliningrad da işledi, Orşa'da da işledi, Koybuş'ta da işledi. Zilna Gözken'de da işledi. Şunlay. Ben yaparım. Özüne historia Alo. Biz вообще по-моему просто Чемпиондан шыққанда енді шалтырату. просто неравнодушны к этой деревне, вообще команда. Мектеп başkanı kimdi? Aşağıda reis balkon председатель ve yüksekler. Нет, у нас производственное объединение, он как райкомсектор передает по объединению. Производственное объединение и секретарь парткома. Союз назначения был единственный секретарь райкома. Он очень много вот перемарда шоқат şu kadar yıl işleyen dedi. Men şu ayına şoqatam u bunda yurgan. Etileri bir yaşayanlar işte yetim kalganlar. Minnan uyumun için şu olma şakan. Şu işte yetim kalgan. O ide o kalın zalardan çıkıp oturdu diyelim. Представляете, это те времена такая. Делегатом подскидывался. Что чего? Bu rayonlarda işleri yok. Şeyde gittiğinde ben bu minimum bu akademi. Biz bütün biz gayesteydi. Bu как раз был точно туман. Энциклопедия да бар. Кстати, мен мында тумасам, менде энциклопедия да бар әле. Шушы музейде меш келип жүргөндө да я Sizde var montaj. Bu muzeynin boşluğundan biz tutunduk тоже. Evinin nesi? Kayındağı. Şurasıyla çalışında. İşte başladı. Yok ol babay torununa gitti. Babay torununa. Bu evinin Şaban bir tuğan enesi razvedkada hizmet ediyor. Тоже Bu sizin kim bular? Bu benim bir evinin enesi. Ebiyiz babası. Evinin Eniyan. Eniyan. Et şipedanlar. Şipiyada uçuyor. Bulay kokonada tuğana. Nazarı şipiyada var. Şipiya. Şipiyada oluyor. Bu sarıkış. Ansa babay. Burhanov degan kishi G'ammakda buyuklar. Parlamentin oturup kazanda bölgede oturduğumuzda bekliyorlar. İşlere kapız bile bir.
Bunda yazganlar düzülüş bilen yetekçilik etuvchi Süleymanov. Bu Babay turunda yazganlar da Gadiz Avanov'dakiler. Sizga buyursangiz yozsalar kerak, sizga тоже mana bunday. Xorisovi yoza. Qaysi qarasangiz? Salim? Salim. Ha, bu bizim to'g'ri to'g'ri. Kitobda yoza. Buni aytaman abisi. Abisi. Biz buni hamma olib toshlarga nitimiz. Xitoy tarixini yozadi. Shuni olib toshib biz hamma по-другому думаем. Ular bizga to'g'ri to'g'an. Babayning Xababi. iyi. Xababi bizlarga bir to'g'an. Mana. Qaysi yoqdan tug'ansizlar? To'g'an. Nigara atiyag'an. Mana oysa bizda sizning bilan tug'an endi ular. Shuna bizim. Mana ko'rdingizmi, tug'anlarni tanishdingiz. Bu Razid abinin bunda o'qitish o'rishladi Alkin Razidani mana hayır Qo'znaqayda zaf tugini bu şu dayının город üstünde. Bizim kuşlar arasında doktorlarlıkta girdiğimiz. Bu pazar Şurada uyursa. Aliminde o. Yaşayanları. Ha, bunda. Kızıklı kişiler var yani. Şurada hem ne iş Su. Bagичко. Tabii kuzeyde yetsin sonunda. Bunun şimdi kalkızlı olanlarıydı. Da bu etmedi şu. Halenin bilmediğim. İşitten var nasıl müze gitmek mesela. Şimdi uyuşmak. Her oğulda yokluğunda şunu muzeydi var. Şunu alasın. Kakras kuyuda şunda. Yaşayalını karadın mı Ali? Karçıkan. İyi. Patriotizm. Allah kurusu silip. Kurusu silip bu nasıl Allah. Afabayının onağı Feniş. İyi. Hazret Kozan'dadır. Kazandıran. Bunda şu da çıkar. Kitirge hesapları da yok. İyi. Gülşeşek Kozan'ın mektepte şimdi. İyi. İyi mektebini kısalttılar da. Bağlarını alıp gidip vardılar. Bağları bundan Qaytmıyor mu? Gülmanda yatar mene. Как каникул, yolkını Gülmandalar. Avulda taraslar kile. Mene Üzümüz falan tabii. Yok, bütün pedagog yaşılıydı. Mene avulda üçgen bağlar. Şu da öyle mi? Ha, kapıdan altından değil mi?